Алар лидер, алар авыл тормышын әйдәп баручылар, кабатланмас шәхесләр, күп кырлы талантыгыз, тырыш хезмәтегез һәм рухи юмартлыгыгыз өчен сезгә ихлас күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Без Татарстан Республикасының атказанган артисты Нур Хусаинов һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рафида Наҗарова. Һәм инде бүгенге бәйрәмгә хөрмәтле актанышлылар, яңа йөзләр, яңа кунаклар чакырылды. Алар безнең Уфа каласыннан премьер вокаль төркеме, Башкортстан Республикасының атказанган артистлары рәхим итеп бәйрәм концертын карыйбыз бергәләшеп. Бәйрәмнәребез котлы булсын.
Biz endi sizning yoqlarda birinchi topqir, ham endi azraq qana qovuşibız. Biz bilamiz sizning yoqda bik ixlos, bik motor kishilar yashaganin. Shunga ko'ra bayram bilan qutlaymiz, esenlik, sog'lik ham ingizga tilaklar sizga.